Hayırlı gün muhterem kollegalar. Bugün Totar Inform matbuat üzerinde Yaş Yürekler Uzişen Totar Kompozitorlar Beygisine bağışlangan matbuat konferensiyesi. Bizning qonaqlar Cevdet Gilmanov, әлеге проектның генераль продюсері, Мингул Абыйғалиев, әлеге проектта жюри рейсі, Татарстанның халық артисті, профессор, Россия Федерациясының юғары профессиональ білім системасының мақтаулы қызметкері, һәм Гөлүс Хабиб Рахманов, әлеге фестивальның сәнгать җитәкчесе. Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм қонақлар. Һәм Җәүдәт абый, беренче сорау сезгә булыр. Менә бу фестиваль, бу бәйге турында мәгълүмат бирегез. Мин озак сөйләмим, бер-ике сүз генә. Озак сөйләсәгез дә ярый, чөнки бу беренче тапкыр гына үтә торган проект. Бу безнең икенче тапкыр уздырабыз инде. Менә бу елның апрель аенда безнең беренчесе үтте. Менә хәзер Алла бирсә әзерлибез икенчесен инде. Аның бу фестивальнең максаты шундый. Мин үзем дә җырлар язган булам инде. Миңа бик каты ачуым чыга. Кешеләр әйткәндә, телевидениедән, радиодан, газеттан язалар, 3 тиенлек җырлар хәзер дип, 5 тиенлек җырлар дип әйтәләр, әрлиләр. Мин аны бер дә дөрес түгел дип саныйм. Чөнки 3 тиенлек, 5 тиенлек җырлар юк. Һәрбер җырның тамашачысы бар, һәрбер җырның җырчысы бар. Бүген көндә бер җыр кирәк, иртәгә икенче җыр кирәк. Шуңа күрә җырларны кем җырлар яза, аларны әрләргә кирәк түгел, аларга булышырга кирәк. Аларга менә безнең авылларда бик күп кеше утыра, җырлар язалар. Алар бик матур җырлар. Менә интернеттан тыңлыйсың аларны, матур җырлар. Но алар чыга алмыйлар. Чөнки аларга булышучы кеше юк. Без менә уйладык та, безнең тагын без жюри рәисе инде Айрат Илхамович Волков дигән кешебез. Аны менә уйлаштык, менә Гөлүс Мингул абый белән. И шундый кешеләрне җыярга булдык. Аларны җырларын тыңлап, карап, аларны Казанга чакырып, күпмедер өлештә аларга булышып булмас микән дип, менә шул максаттан оештырылган менә бу фестиваль. Без бердә кирмибез диге профессионал композиторлар янына бармыйбыз, аларны чакырмыйбыз. Без алар белән эшләмибез. Безгә кызык. Менә ул стройкада эшлиме, ул колхозда эшлиме, ул кич белән кайткач баян ала да и әкрен-әкренчә үзенчә җырлар яза. Менә шундый кешеләр безгә кызык. Алар арасында дөрестән дә менә бик талантлы кешеләр бар. Менә беренче тапкыр оештырганда безнең булды шундый кешеләр арасында Илхам Марданов дигән кеше, Әгерҗе районыннан. Аны жюри әгъзалары шулай әйттеләр. Урын бирсәк, менә бу җырга беренче урын бирергә була иде дип. Ул дөрестән дә бик әйбәт җыр иде. Но без аңа булышмасак, ул аны беркайчан да күрсәтә алмас иде ул җырын. Бүген көндә инде безнең сентябрь аенда битеме гөлүс. Сентябрь аенда без инде игълан җибәрдек. Менә шулай безнең башланды дип, көтәбез дип мин кичә bir атналык караган идем, bir онлап заявка бар иде. Бүген иртә белән караса, анда инде bir 30лап, 40лап бар ди. 40лап бар ди заявкалар катнашырга. Без инде заявкаларны җыябыз, февральгә җыябыз. Февральнең ахырына хәтле дә булай җыярга. Шуннан соң менә бөтен җырларны бирәбез Мингул абыйга, аны тагын жюри әгъзалары бар. Алар тыңлыйлар, карыйлар, без аларга ышанабыз, алар дөрестән дә иңләрен сайларлар дип уйлыйбыз инде. Аннары тагын нәрсә, жюри әгъзалары турында. Безнең һәрвакыт сорыйлар, кем була. Безгә жюри әгъзалары әйттеләр, безнең турында бер сүз дә сөйләмәгез дип. Без Мингул абыйны чыгардык, жюри рәисе буларак. Калганнар күзәтмибез. Чөнки теге җылны сөйләдек тә, алар кешеләр шалтырата башладылар аларга. Үттекме, үтмәдекме дип. Шуңа күрә бүгенгә булдык сөйләмәскә. Кем була жюрида? Менә бу проектның нәтиҗәсе нинди булачак? Нәтиҗәсе буларак ниндидер концерт тәкъдим итәчәксезме сез? Ул җырлар радиода әйләнәчәкме, телевидениегә биреләчәкме, бәлки клип төшереләчәктер.
Без теге жылны, Бик зурлар инде. менә планнар. теге жылны планнар безнең зурлар, менә без теге жылны бөтен концертны, гала концертны төшердек. Төшердек. Һәрбер теләүче кешегә аның записен бирдек. Бүгенге көндә бер-ике җыр инде нидә туган телдә әйләнә. Кем катнашты менә аларны. Безнең 14 апрель көн, без 13 апрельдә без аларны җыйдык, тыңлап чыктык. 14 апрель көнне безнең ДК Юность жыл площадкада, анда безнең булды гала концерт. Менә шул гала концертны без төшердек и теләүче кешеләргә бирдек аудио, видеозаписларын. Бер-ике җыр уже бүгенге көндә туган телдә әйләнә. Менә кем катнашкан җырчылар арасында. Аннары тагын нәрсә, аларга без шундый бүләк булды, безнең Репрекер студиясеннән аларга сертификат бирелде. Менә кем лауреатларга алар шул сертификат белән килеп, кемдер аранжировка ясатала бушка, кемдер тавышын яздырала бушка, менә шулай теләүче кешеләр. Менә тагын бер сорау. Бу бәйгедә катнашучылар нәрсә өчен катнаша дип уйлыйсыз? Аларга танылу кирәкме? Әллә үзләренең сәләтләрен халыкка күрсәтәселәр килү генәме бу? Әллә инде сез бик үгетләгәнгә катнашалармы? Чөнки бу бит инде теге күңел халәте, алар иләренә кайтып, кишләрен эштән кайткач иҗат итәләр, әкрен генә анда ВКонтактегамы, Инстаграмга куеп баралар. Алар шуннан канәгать һәм сез аларны бәйгедә катнашырга чакырасыз. Аларның бу бәйгедә катнашуларының максаты нәрсәдә? Гөлүс, сездән сорыйм мин. Ия, Менә беренче сорауга да әйттегез бит инде, нәтиҗәсе ничегрәк дип. Хәзерге вакытта беләсез, менә авылларда да, Җәүтәбедә әйтеп китте инде, районнарда да бик сәләтле җырчылар мул, язучылар мул бар. Алар үзләре самореализация дигән әйберне табасылар килә менә үзләренең. Чөнки алар өчен менә бу үзешчәннәр өчен инде. Ул теге зур сәхнә дип әйтмим, зур сәхнәдә профессионал ансынданың икенче мәсьәлә. Менә аларның үзләренә шушындый дәрәҗәгә, шушындый фестивальдә катнашу ул аларга бик зур планка менә. Ул ничек әйтергә, менә узган ел катнашканнар да бит име, алар гомердә уйламадылар, безнең шушындый фестиваль булып, шушындый әйбердә катнашып, миңа әле тагын бушка сертификат биреп, шушы әйберләрне бирерләр дип. Чөнки үзегез беләсез, бүгенге көндә бер җырны эшләү, аранжировка ясау, тавыш яздыру, аны эшләп чыгару, аны бит әле ясагачтан теге тузан җыеп ятырлык итеп ясамыйсың, эшләгәч бит инде или радиога бирергә кирәк, или кайда барса күрсәтергә кирәк. Хәзерге вакытта бик шәп возможность бар менә шушындый җырчыларга, шушындый композиторларга Instagram, социаль челтәрләр, ВКонтакте, Фейсбуклар, алар үзләре шунда куеп, үзләре канәгать булып, әле плюс шуның өстенә әти-әниләре, туганнары бөтенесе, о, молодец, син булай да булдырасың. Монда теге профессиональ турында бармый сүз, бу профессиональ икенче инде ул. Шулай өстәп әйтергә була инде, әгәр дә шушы менә бу катнашучыларның үзләренең булышулары менә кеше булышуманда ниндидер мотивация менә була аларга и дальше күтәрелергә. Бәлки алар, безнең бит үзегез беләсез, бүгенге көндә бөтен артистлар да, алар бөтенесе дә үзешчәннәр. Алар бөтенесе дә профессиональ дәрәҗәгә килеп җиттеләр хәзерге вакытта. Чөнки шул кемне генә алсак тагын, алар бөтенесе үзешчәннән башлаганнар. Менә аларның да шундый возможностьлары булыр дип уйлыйбыз. Булсын ул, ничек булмаска, җырлый ала, яза белә икән. Ничек аларны теге тотып атырга, үзешчән ул, бар әле монда йөрмә дип, нәрсәгә алай дип эшләргә кирәкми. Шуңа күрә безнең максат аларга шушындый возможностьларны бирергә, алар үзләре аннары карыйлар инде, ничек иттереп дәвам итерләр үзләренең юлларын. Рәхмәт, Миңгол абый. Менә ничек уйлыйсыз, үзешчәннәр, алар безнең халыкның мәдәниятен үстерүгә, гомумән милли өлкәне үстерүгә нинди дә булса өлеш кертәләрме? Һәм ул өлеш менә бу профессиональ дәрәҗәдәге сәнгатьне, мәдәниятне каплап китмәсме? Чөнки менә хәзерге вакытта күп бәхәсләр бара бит инде. Профессиональ сәнгатькәрләргә юл яру авыр. Һаман үзешчәннәр басты сәхнәне диләр. Сез исә киресенчә сөйлисез менә шул ук Җәүдәт абый. Сезнең фикер нинди? Анда сөз җыр сәнгате турында бара. Җыр сәнгатенең ничек тууын күз алдына китерик башта. Йөрәгеннән чыккан изге хисләрен, күңелендәге фикерләрен шигырь итеп әйтә икән бер кеше. Аның фикерен
үзенең йөрәгеннән чыккан хисен кушып матурлата икән, димәк моннан һәм шушыны үзенең теге ике кешенең иҗатын йөрәгеннән чыккан аларның фикере белән бергә үзенең кушып халыкка әйтә икән, менә шул җыр була дип карыйм мин. Чынлап та, чөнки әгәр инде ниләр турында профессионал, не профессионал турында сүз чыккан вакытта уйлап карыйк әле. Безнең профессионал композиторлар булганчы күпме халык җырлары чыккан. Гасырлар буе килгән халык җырлары, алар бит иҗат ителгәннәр кем тарафыннан? Халык тарафыннан. Тик алар бер кеше күңеленнән чыкканын җырлап җибәрә һәм аны бөтен йөрәгеннән үткәреп башка бөтен халык күтәреп ала һәм гасырлар буе дәвам итә. Димәк, бу яктан караган вакытта мин теге үзешчәнме, профессионалмы дигәнгә карамас идем, чөнки монда әле иң кирәклесе менә 5 тиенлек, 3 тиенлек җырлар бар диләр, минемчә, алар бар дип әйтмәс идем. Ни өчен әйтмәс идем? Чөнки шагыйрьнең әйткән сүзе 5 тиенлек булырга мөмкин. Аның шушы ук шигырьне менә дигән итеп көйгә салган кеше гаҗәеп кеше булырга мөмкин. Һәм шушыны башкаручы аннан да яхшы башкарырга мөмкин. Әгәр мәсәлән шундый шәп тема белән шундый шәп көйгә салынганны шырда барда үзенең киемен күрсәтү, я булмаса үзенең кыяфәтен күрсәтү, эчтәлеккә бөтенләй туры килми торган маймыл кыяфәтләренә кереп башкара икән, менә бу шушыннан чыга дип карыйм мин. 3 тиенлек карашлар, 3 тиенлек җырлар. Безнең күпме безнең үзешчән композиторлар электән композиторлар рәтенә кертелмәгәннәр. Шул ук гаҗәп бит, иң гади генә әйткәндә, бүгенге көндә бөтен дөньяга данлыклы профессионал композиторлар белән яшәп торган соңгы гомеренең соңгы көннәрендә генә профессионал исемен алган Сарапаны гына исегә алыгыз. Ул укытучы Сәлимә Пашамсина дисеңме, Ифрат абыйлар дисеңме, Фәтхәрахман абыйлар дисеңме, алар бит үзешчәннәр дип караганнар. Бүгенге көндә бөтен тәрбия юнәлеше бик югары дәрәҗәдә. Рухи тәрбия мәсьәләсен эшләү өчен нәкъ менә безнең халыкчан, табигый йөрәктән чыккан хисне бирә торган кешеләр кирәк сәхнәгә чыккан. Монда бигрәк тә менә шушы үзләренең фикерләрен әйтергә. Аннан икенче нәрсә, кызганычка каршы соңгы вакытта безнең бөтен җырлар, фикерләр әзрәк күңелне тынычландыру өчен, борчуларны югалту өчен дигән теге күңел ачу формасына китеп барды һәм бөтен тема хәзер элек алай түгел иде. Әниләрдә әниләр, әнекәем бөтенләй әнисен күрмәгән, белмәгән, күрә алмаган кеше дә и әнекәем, янакаем дип җырлаган була. Ул да бик мәсьәлә бит. Икенче нәрсә, сөйәм, һаман шул турында тема бара. Бит кайчан табигать турында, күпме илебезнең турында, менә бу дөньяның матурлыгы турында, шул турында темалар менә баштан ашкан. Бит бүгенге теге кешегә ярым дип, бөтен акчага корылган вакытта бу бик куркыныч әйбер. Мин әйткәнем булды инде күптәннән, моны 30 ел элек язып чыккан идем. Рухи тәрбия мәсьәләсе шушы сәнгатькә бәйләнгән. Һәм ул әгәр дә иҗаты нинди бөтен белемлеме ул, белемсезме, аның йөрәгеннән чыккан хисе йөрәккә үтеп керә торган икән, һәм эчтәлеге кешеләрне дулкынландыра торган икән, һәм аны башкаручы үзенең авазы белән бөтен дөнья халкының ихтирамын казанырдай арфи кебек ягымлы авазга ирешә икән, димәк, безнең теге үзешчән профессионал композиторлар дигән сүз булмаска да мөмкин. Чөнки беләсезме, һәрбер фикерне әйтү ул инде тәрбия чарасы. Мин музыка сәнгате менә бу җыр сәнгате бигрәк тә иң кешенең күңеленә, дөньяның күңеленә иң якын сәнгать, аңлаешлы, бөтен дөрес әйтәләр бит. Музыка сәнгатенең анасы җыр дип. Һәм монда инде җырның эчтәлеге һәм шул вакытта бүтән милләтләргә аңлаешлы булсын өчен аның авазы ягымлы, матур булырга тиеш. Юкка гына түгел бит, бер фестиваль бара, берәү яратам кычкыра, шунда Илһам Шакиров җаныкаем, шу абзый, гаҗәеп кеше, нәрсә үтерәм дип кычкырамы ул ди. Менә монда нәрсәләр бар. Әйткәнемчә, кабатлап әйтәм мин, иҗат ул йөрәктән чыккан фикер икән, хистән чыккан фикер икән. Минем үземнең җырлау юнәлешендә шуңа корылган. Теге техникага куеп түгел, җан җылысы белән күңеленнән моны хисеңә таянып, тавышта шуның белән чыга. Һәм шушы юлдан караган вакытта безнең киләчәгебез бар. Бөтен дөньяга сибелгән татар халкының яшәтү мөмкинлеге шушы музыка ягымлы моң сәнгатенә бәйләнгән.
рухи тәрбия мәсьәләсендә музыка бигрәк тә җыр сәнгатенең иманым камил. Мин моны теләсә кем миңа каршы сүз әйтсен, мин бер сүз әйтмим. Әмма ләкин рухи тәрбия өлкәсендә музыка сәнгатенең бигрәк тә җыр сәнгатенең әһәмияте шиксез зур. Юкка гына бик борынгы галим Платон әйтмәгән тәрбия өлкәсендә иң беренче җан тәрбиясе, икенчесе тән тәрбиясе, өченчесе һәм соңгысы акча дигән. Шушы сүзләрне уйлаганнан соң, дусларым, бөтен менә монда кемнәр безне карап утыра, кемнәр тыңлап утыра, безнең татар халкы, бөтен дөнья халкына дус бит без, бөтен дөнья халкына хезмәт итә торган, изге, хезмәт сөючән, ничек дип әйтим, батыр дисеңме, ашы дисең, бөтен яктан үрнәк булган милләт буларак, безнең моңыбыз да, хисебез дә, музыкабыз да аларга үрнәк булырга хакы бар һәм киләчәктә бөтен дөнья халкы каршында үзенең лаеклы урын тоту өчен безнең сәнгатебезнең югары булуы кирәк. Югары булу өчен әлбәттә безнең консерватория бар, мәдәният институтлары бар, музыка училищелары бар. Алар барысы да кирәк. Алар менә дигән бөтен дөньяга данлыклы музыкантлар, шәхесләр чыгаралар. Шулар белән рәттән белеме булмаган, бөтенләй башка һөнәр белән яшәгән кешенең йөрәгеннән чыккан хисен халыкка җиткереп, аңа йөрәгенә үтәрлек итеп тәэсир итеп, аңа тәрбия бирә икән, ник без аңа каршы барырга тиеш? Мин монда һәр хәлдә әгәр дә бу фестивальгә мине җәлеп иткәннәр икән, мин иң беренче уйлыйм, нәкъ менә шушы җаваплылыгын шагыйрьнең, композиторның, бигрәк тә җырчының. Шуңа күрә җырчыларның бүгенге көндә бүтәннәрдән теге Европа видениялар, нәрсәләрне үрнәк алып, алардан да уздырырга тырышулар кирәкмәс дип уйлыйм. Дөрес, үзгәреш җиле дә бер Европаның бер караганда әйбәтрәк ул, әмма татар сәнгатенә аның якынлыгы шикле дип әйтим, һәм ул бүгенге көндә минем әйткәнем бар. Нәрсә ул үзгәреш җиле әйтмәдем, шайтан туена ашаган дисәм, чөнки ниде матур кыз теге Әмма Гөлсем җырлаган вакытта җиңгә ашаган ниләр кыяфәтләр белән бөкрәйп утыралар икән, һәм бөтенләй татар музыкасы сәнгатеннән ерак булган джазга белән бәйләнеп шушының белән нигезләнгән икән. Мин джазны гомумән карыйм. Бар йөрәк тибеше, бар йөрәкнең типмәү тегене, сердце биение нәрсә дип әйтәләр әле, дөрес типмәү, бөтенләй фикерләр, чөнки мин композиторлар белән очрашкан, бер Заһит абыйлар, Әнвәр абыйлар үзләренең балалары кебек күрделәр, аларның гаиләләрендә булдым, алар һәрберсе аннан бүгенге җырларны караган вакытта диатоник, пентатоника, һәрбер милләтнең үзенең моңы бар, үзенең юнәлеше бар. Без менә индияләр җырлаган вакытта бөтенләй безне белмибез да аны. Ничек матур үзләренчә чыгарышасылар, үзбәкләр үзләренчә чыгарышасылар, Кытайларның, японнарның пентатоникага якын. Безнең пентатоника нигездә бөтен көйләр пентатоникага булган вакытта ул, беләсезме, ул сафлык, яхшылык. Диатоникада полутоннар кирип, анысы әлбәттә миңа каршы түгел, әмма ләкин бөтен безнең музыка сәнгатебез, милләтебезнең йөзе булган пентатоникага нигезләнеп барырга тиеш дип карыйм. Чөнки ул безнең милли йөзебез, үзебезнең теге бөтен яктан, бөтен җирләрдә, аннан безнең хәтерлим, мин лагерьларда эшлим, мин балалар лагерьларында булам, аннан яшьләр җыеннарында бөтен җирдә карыйм, кайда безнең Татарстанда тәрбия киләләр икән, шунда булырга тиеш милли мөхит. Бер нинди дә теге нәрсә дип бип чыгыла бит әле теге нинди фамаш диләр, нәрсә диләр, флешмоб диләр, мин флешмоб нәрсә соң ул? Флешмоб сикерә башлар. Чөнки мин әйтәм, туктагыз әле, безнең милли көйләребез, җырларыбыз бар. Һәм бөтен җирдә, бөтен менә бу лагерьларда ягымлы гына каты кычкырмыйча татар композиторларының, күренекле җырчыларыбызның яшьләрендә кушып, элекләрендә кушып башкару мәсьәләсе. Инде менә фестиваль мәсьәләсе булган вакытта, нәкъ менә шушы милләтебезнең дөньяга, бөтен дөнья халкына ихтирамын уяту дәрәҗәсен күтәрү өчен кирәк икән бу. Мин аны бик кирәк дип саныйм. Чынлап та бу мәсьәләдә төрле фикерләр булырга мөмкин, әмма бик композиторның да чүп кенә сыман җыр булырга мөмкин. Монда композиторларның, халыктан чыккан кешеләрнең дә үзләренең йөрәгеннән чыккан хисләре, аларны кабатланмас фикерләр. Чөнки безнең композиторлар бар, безнең нидән күренекле Мөхәммәддин әфәнде, ул теге элек вакытта инде соғышлардан соң язган әсәрләр бүгендә яңгырый торган. Минемчә, үзешчән композитор һәм профессиональ композиторның әсәр дигәннән бигрәк бар йөрәккә үтә торган, халыкның тәрбияли торган, тәрбияви ягы булган иҗат эше. Бар күңел ачудан теге кичке дискотекалар формасындагы теге юк бар турында
һәм бер нинди фикер булмаган, киеменә карап, сүзенә карап, нинә карап, аның кыланышына карап утырулар. Безнең дөрес әйтә, кабатлап әйтәсем килә. Безнең 5 тиенлек җырчылар килеп чыкты. Ни өчен җырчылар килеп чыкты? Алар талантлы балалар. Кем сәхнәгә чыгып, барысы да талантлы. Мин аларга каршы түгел. Әмма ләкин сәхнәгә чыккан һәркем халыкка үзенең йөрәгеннән чыккан нинди фикер әйтәсе килә. Кылану, безнең клоунада дигән сүз бар, ул знаменитый, безнең циркларда клоунадалар бар. Ул мәсьәләдә безнең нидә сәхнәдә, ул башка, сәхнәдә башка нәрсә. Шаян ул булмый, берсе булырга мөмкин, әмма тәрбия булырга мөмкин. Рәхмәт Миңгол абый. Рәхмәт. Рәхим итегез сорауларыгыз. Журналистларның сорауларына күчек. Татар информ. Yok. Безнең теге җылны уздырганда, менә теге вакытны уздырганда, без шундый хәл булды. Җыр бит безнең тагын менә җыр авторлар безнең бу бәйгесе була инде, фестивалеме авторлар. Шигырь яздымы ул автор, ки яздымы ул автор. И безнең теге җылны булды, шулай ике җырга бер үк җыр автор теге композитор да җибәрде шул ук җырны. Шигырь язган кеше дә җибәрде. Хәзер без алар икесе дә җибәрделәр, без алар ничек карарга тиек? Бер үк җыр. Ике кеше, ике җырны җибәрделәр. Композиторы да шул хәл булмасын өчен без хәзер шулай ясадык. Безнең була кем беренче җибәрде, шул җырны карыйбыз. Теге менә мин шагыйрь буларак җибәрдем беренче. Нәрсә сезне карыйбыз. Кем композитор булса, җибәргән кеше булса, аны карыйбыз. Уже андан соң шагыйрь җибәрсә, ул үтми инде, ул кабул ителми. Димәк, бу инде җыр бәйгесе түгел, авторларның Авторлар иҗаты бәйгесе. Авторлар. И аннары Композиторлар бәйгесе билгеләр, шагыйрь композитор буламы инде? Ну, Җибәрсә дә ну, әзгенә дөрес булмагандыр, әйтмәгән үзләренә дөрес түгел. Тагын да әйтәсем килә, без бу фестивальдә урыннар, бәяләр бирмибез. Конкурс түгел. Конкурс Фестиваль. түгел бу безнең. Бу безнең фестиваль. Без монда менә үзебезгә, менә безнең жюри әгъзаларына шаган, менә алар саныйлар, менә бу дөрестән дә бу җырны кешегә күрсәтергә ярый, ул яхшы җыр дигән менә шул теге без әйтәсебез килми, менә иң яхшыларын сайладык дип. Менә бу көндә безгә җибәрделәрме нинди җырларны? Шул җырлар арасында сайлыйбыз. Анда әллә кайда әйбәтрәк җырда булырга мөмкинлек бар. Ну, алар безгә җибәрмәделәр, без аны белмибез. Шуңа күрә без нәрсә җибәрделәр, менә шул җырлардан иңләрен сайлап, шуларны күрсәтәбез килә. Ул җырлар нинди форматта кабул ителә? Инде аранжировканы Диктофонга да алар безгә Ничек итеп яздыра алалар? Менә Шулай җибәрәләр. хәзер бит телефонда возможностьлар бик зур. Шулай яздырып җибәрәләр. Без карыйбыз аларны. Аңладым. Сезнең уртак үткән бит инде, гариза кабул ителгән. О, Теге җылны 40 машина 80 шулай булган иде. Дигәнсең, 100 дип алып, шушы 100 гаризаның ничәсе кабул ителгән? 25-не без Казанга чакырдык. 75 димәк кирәк. Аларның нәрсәләре җитешмәгән? Ләкин хәзер катнаша Ну, беренче Була, ярый. Менә узган ел катнашканнар, быел да катнаша алалар. Ни өчен аларны кабул итмәделәр? Ну, безнең шулай ук жюри Ул әгъзалары бар иде. жюри бит инде бар. Жюри бар. Критерийлар буенча сайлап Анда анда бар иде, беләсезме, ничек кешеләр җибәрәләр. Менә ул алар диктофон. Ла дип калкма җибәрә инде. Без аңар шалтыратып, җырыгыз әйбәт, әйдәгез менә бер баян белән нәрсә белән яздырып җибәрегез. Чөнки кайсы бер җирдә киен аңлап җиткереп булмый. Кайсы бер җирдә сүзләрен аңлап җиткереп булмый. Шигырьләрдә дә шулай. Сыйфаты начар. Менә без аларга әйтәбез, ну алар җибәрмәгәч, алар инде үтмәгән дигән сүз була инде. Бу Аларга возможность бар. Икенче елга да, быел да менә катнашырга, бәлки алар яхшырак эшләрләр. Килегез Казанга, без сезгә яздырабыз. Ясатабыз. Күпмедер еш булыш алабыз сезгә. ДМКлар ясап инде. Демкалар, ниләр ясап, демо вариант ясарга. Минем фикеремчә, дуслар, монда теге уйнау гына түгел, все-таки бүгенге көндә безнең һәрбер районда, һәрбер җирдә музыка буенча белемле кешеләр бар. Бар. Шулай булгач, минемчә, ул аны үзе җырлап җибәреп, теге аудио булу белән бергә һич шиксез аның нотасы булырга тиеш.
дип карыйм, моны һич шиксез, чөнки нотасы булмаса, нотасы булса нәрсә өчен әйтәм мин моны. Безнең менә соңгы вакытта күренекле композиторларыбыз, халык җырларыбыз нотага салынганнар, шушыларны җырчылар бер профессиональ йолдыз булып киткән, кавычкалар эчендә йолдыз булып киткән җегет, әле җегет кыз йолдызлар буенча әле инде медальләр алган. Кеше тегеләй үзенчә әйтеп китә дә, аны үзенчәләр тыңлагач, башка үзгәртәләр вообще көйнең төсе калмый. Минем хыялым шушындый, менә шу нотасы булырга тиеш, һәм шушы нота буенча төгәл иттереп фикер бирә белү мәсьәләсендә карыйм мин. Чөнки ул бик әһәмиятле. Чөнки минем әйтсәм, бүгенге көндә бөтен көйләрне бозып үзгәреш илендә эшли башлагач, мин кайчан сезнең ишеткәнегез бар Чайковский, Рахманиновларны, кемдер рус җырчылар чыгып, ха дип үзләренчә үзгәртүләре. Монда документальда булырга тиеш дип карыйм мин, дуслар. Тагын сорауларыңыз Таbii бармы? sonuçta. Осыған болғанда Қазанға шақырылған қатнашушылардың жырларын қазір танылған артистлар башқара ма? Ондай алаң күзетіп тұрасыз? Менә без как раз шушы эштә эшлибез. Карап чыктылар, композиторлар әйтәләр. Танылган дип әйтсәк инде, Танытабыз. Динар Шаймарданов алды менә име? Динар Шаймарданов дигән җегетебез, ул күп бәйгеләрдә җиңгән кеше, халыкара Рәсәй фестивальләрен җиңгән, белсәгез, ишеткән булсагыз, инде Динар Шаймарданов җырлады. Аннар хәзер менә яшь үсеп килә торган җегетебез бар, безнең Удмуртиядән килгән Рөстәм Егоров дигән. Менә ул алды үз репертуарына шуннан бер җырны. Тагын безнең Без инде шутка кермибез. Мәскәүдән килгән безнең бар иде Фәнилә, менә ул үз җырларында яза, и тагын кешенең җырын алды ул. Безнең Шәкертләр. Бишенчедә минем шәкертләрем алар, төрле җирдән килгән. Мин монда әйткән вакытта чынлап та, мин үземнең фикеремне әйтәм, төгәл җырлау мәсьәләсе дип. Үземнең шәкертләремнән таләп итәм мин. Ул теге син фикереңне әйткән вакытта сиңа былай итәргә кирәкми икән, нигә алай итәсең син дигән кебек, бөтенесе табигый йөрәктән үткән булырга тиеш. Бу мәсьәлә буенча мин бик игътибар итәм. Аннары тагын нәрсә, без җырчыларны чакырабыз, теге җылында чакырдык. Бер җырчы да килмәде. Теге танылган җырчылар дип әйтәсем килә инде. Берәү дә килмәделәр. Без аларга әйттек, чөнки аларга нәрсә кирәк? Җырчылар күбесе шулай уйлый. Нәрсәгә мин алар бер дә белмәгән кешене җырын алам? Кайчан бар безнең танылган җырчылар, теге кемдер җырлар яза, шуннан алам да сатып алам. Әле шулай дип уйлыйлар. Сатып алам да, и ул шуның белән танылып китәм. Ул минем менә аларда әйбәтрәк җырлар дип саныйлар. Без бу җылында чакырабыз шулай ук теге танылган җырчыларны. Килегез. Кайберәүләр немой уровень дип җибәрәләр. Менә шулай. Шулайлар бар. Күп андыйлар, вообще күп андыйлар. Һәм аларны чакырыр өчен җырларда достойный булырга тиеш, аны сүздә юк. Теге безнең монда Җавад әфәнде әйтте бит, жюридә мин монда рәис булып торгач та мин главный түгел бит, баш кеше түгел. Безнең һич шиксез монда профессиональ композиторлар булачак алла бездә. Безнең бүгенге көндә талантлы олылар бар, яшьләр бар хәзер. Бу мәсьәлә бик җитди мәсьәлә һәм моны киләчәге бик үзенә аннан соң менә 17 елда без менә нидән балалар өчен бөтен Россиягә тарату өчен, дөньяга тарату өчен, милли мәдәни мөхтәриятләргә тарату өчен җыр әзерләнде 5 яшьтән алып 12 яшькә кадәр дип. И шушында мин уларны җыйган вакытта теге бу композиторларга түгел, минем шәкертләрем мәктәпләрдә эшли торганнар, шулар белән бөтенсен барлап, менә дигән 3000 экземпляр чыгып бөтен Россиягә таратылды. Хәзер менә яңадан уже яшьләр өчен җыр китабы әзерләнә, шулай ул сатар өчен түгел, һәм ул киләчәктә менә шушы безнең бөтен Россиядә булган, бөтен дөньяда булган татар балаларына, татар яшьләренә күңелләренә булыр һәм алар башкарырга тиешле җырлар, алар бөтенсен ноталар белән булачак. Һәм инде ничек мин әйттем, чөнки безнең регионнардан, төрле регионнардан бар шулай үзешчән композиторлар. Менә бу яңа җырларга да аларны да керттек, яңа җырлар дип тә кертәбез. Әгәр дә менә шундый сүз була икән, минем дә уем бар, хыялым бар. Мөмкинлеге була, хәзер сәнгатькә игътибар итү көчәйде. Президент тарафыннан да ул мәсьәлә күтәрелә, бик әйбәт кенә культурага, сәнгатькә дигән әйбер күтәрелә. Димәк, әгәр дә менә шушы үзешчәннәрдән әйбәт кенә күңелләргә торган бар икән, мин иманым камил, тырышачакбыз, мин үзем ягыннан, чөнки мин хәзер конгресс
каршындагы нидә Аксакаллар шурасына керттеләр әле мине. Шуның буенча мин бөтен планнарымны төзедем. Шушы сәнгать мәдәният бүлегендә. Шуның буенча минем хакым бар хәзер бөтен мәдәният фикер дә әйтергә, җаваплы һәммәгә җавап да бирергә. Әгәр дә менә шундый яхшы әсәрләр җыела икән, ул вакытта тырышачакбыз без. Менә буларны китап итеп чыгарып, ноталар белән әйбәтләп, башкаручылар белән һәм аннан соң инде шулай ук менә безнең әйбәт килеп чыга икән яхшы җырлар белән, барсылар белән, теге профессиональ композиторлар белән бер рәттән куеп, һәм аларны аудиокассеталар белән, видеокассеталар белән дөньяга тарату мәсьәләсе. Менә бу иң кирәкле. Минем хыялым нәкъ шушы юнәлештә. Бөтен дөньядагы татарларның балаларын барлап, талантларын барлап, аларның күңелләрендә җыр сәнгатенә уятып, фикер уятып, дөньяда үзебезнең милләтебезне саклап калган иң көчле, иң теге ничек дип әйтим, гөнаһсыз чараларны берсе дип, бу эш алып барылачак Аллаһ бирсен. Әле Миңгол абый, сез килгән эшләрнең дәрәҗәсен карадыгызмы, бәялий алдыгызмы бераз? Мин монда әле бүгенгә чакырылдым. Гына дуслар, дөресен әйтәм, Җават әфәнде. Ул әйтте, менә хәзер барлыгыбыз җыябыз диде. Аннан соң уйлап әйттем бит мин сезгә, мин монда сөйләшеп утыргач бит. Моны хәл итүчеләрдән түгел, мин фикер туплауда катнашам мин. Монда инде менә шул композиторларның да уйлары, профессиональ композиторларның фикерләре төп булачак дип уйлыйм. Бу проект yok, devlet tarafından түгел, bu менә минем хатын Нәкъ шул энтузиастлар тарафыннан булай. Минем хатын әйткән буенча, мин бит инженерга кийгә чыккан идем дип, кем белән торам ди. Теге без ике кеше, менә мин һәм Айрат Илхамович Волков дигән җегетебез, ул безнең жюри рәисе, менә шулай утырдык, сөйләштек, чакырдык Гөлүс Аминовичны, Миңгол абыйны чакырдык, әйдә менә шундай бер иш торабыз әле дип. Чөнки Айрат Илхамович та уже күп еллар эшли шул системада, менә шул авторлар белән, ниләр белән. Мин дә күп еллар эшлим инде. Үз акчабызга иш торабыз дип әйтергә була. Менә һәрбер әйберне бүгенге көндә дәүләттән бер тиен акчабызны алмадык дип әйтеп булмый, грант иттек. Менә грант бирделәр безгә. Бүген теге җылны без бөтен бүләкләрен, ниләрен, ашату, ниләр, бөтенсе дә безнең истәләр булды. Бу җылны әзенә булса да хөкүмәттән акча килде. Шулаңар инде без бүләкләрен дисеңме, грамоталарын дисеңме, шуңар ясата алабыз. Риф Рекорд студиясе шулай ук сертификат бирәбез диделәр. Һәрбер җырчыга җыр яздыруга, бүгенге көндә ул алар өчен бик зур бүләк, чөнки җыр яздыру профессиональ студияда бик кыйбат тора. Тагын сорауларыгыз бармы? Гомумән бу мәсьәләдә бәя алу бик әһәмиятле дип саныйм. Бүгенге көндә менә шундай катнашкан дип, ул инде хәзер инде матур гына грамоталарның да әһәмияте бар, кәгазь дип карарга ярамый. Чөнки кая барсаң да нәрсә булды дигәндә, менә аларны үзенә генә түгел, үзенең өендә булган музыка кебек әйләнә ул кешеләрнең. Һәрбер гомер шул кадәр тиз үтә. Әти-әни була, әби бабай була, шушы вакытта үзләренең балаларын, оныкларын тәрбияләгән вакытта кирәкле ул документ буларак, менә бу грамоталар дисеңме, дипломнар дисеңме, алар инде бер истәлек кенә түгел, алар шушы кеше яшәгән вакытта яшәү мәгънәсенә керешкән шушы изге эшләрнең эшләнгәне турында документ дип карыйм. Рәхмәт, Миңгол абый. Безнең теге җылны булды. Менә балалар өчен җырлар булган. Ну бер кеше дә җибәрмәде балалар җырын. Шуңа күрә Була инде бу ел анда бар. Быел безнең булды номинациялар теге җылны без туган як турында бар иде безнең номинация. Аннары Халык тарафыннан шундый бәялиләр. Бу елда була, Алла бирсә. Менә гафу итегез, бу Җават әфәнде, сез дөрес әйттегез. Менә китапны чыгарган вакытта да анда темалар туры килде. Балалар өчен чыгарган вакытта да тел, туган ил, батырлык, гаилә, табигать,
теге табигать кошлар турында, кош турында, җәй турында менә бөтен тема кертелергә тиеш дип карыйм. Әгәр дә номинацияларның бу төрле булуы, ул бик әһәмиятле иҗатчылар өчен дә. Үзенең туган авылы турында яза икән, бу бик кирәкле әйбер. Әтәч турында ул да сүздә берни каршылык юк. Әлбәттә бөтен төп тема инде мәхәббәт темасы. Антына да күп булган микән. Болай ул шушы тематика буенча номинациялар күп булган вакытта бүләкләнүчеләр дә артырга бик мөмкин. Чөнки һәрбер тема буенча алып барган вакытта шулай бизә үтәләр. Безнең тагын менә бу елны шундый планда бар иде. Бу инде Гөлүс Аминович әйткән сүзе, аның идеясе шигырьләр. Хәзер менә шигырьләр язалар, бик күп кеше шигырь яза. Но аермасы бар бит, җыр тексты шигырьнең. Нигә? Әйе, җыр тексты. Тик җыр тексты ул Икенче төрле ул. Ул бер ягы. Бар җыр тексты, ул икенче ягы. Менә без хәзер кем җыр текстлар яза, бу елны өлгерәбезме юкмы? Но икенче елга без шуларны да җыясыбыз килә, аларны отдельно бер оештырырга. Менә урысча әйткәндә в рамках этого фестиваля оештырырга менә шул җырларны тыңлаттырып. Һәм табигать. Менә кем җырлар яза, композиторлар дип әйтәк инде, кем шигырьләр, менә алар шунда очрашсыннар иде. Шунда күрешсеннәр иде, шунда табышсыннар иде. Чөнки күп композитор әйтә, вот шигырь таба алмыйбыз, шигырь таба алмыйбыз диләр. Проблема ул хәзер. Менә алар шунда очраштырабыз, менә шундый безнең план бар иде. Тагын бер ике сүзне әйттеләр дә, менә бу теге җылдан калган кешеләр, композиторлар, алар өчен нәрсә булды? Нинди файда булды дип инде. Шул ук Әгерҗедән килгән кешебез, ул үзе дә монда килә алмады. Аның урынына җырчы гына килде. Аның сүзе ул миңа язды шулай дип. Җәүдәт абый ди, бу фестиваль хәтле мине авылда саннамыйлар иде дип. Мин ди авылда как дурачок дердем ди. Теге минем җырны җырламыйлар диләр, син дурак что ли, сиңа нәрсә кирәк? Сине җырларын җырламыйлар, язып җирмә, башны катырып җирмә дигән. И вдруг минем турында ди сөйлиләр ди, телевидениедән ди. Без аның турында сөйләдек, шундый кеше бар диләр шулай. Килделәр журналистлар, аның турында статья яздылар. Аның турында Әгерҗе телевидение әҗенә түгел, Ижевскийдан килеп, аның турында сюжет ясадылар. Җәүдәт абый ди, авылда бит авызлары томаланды. Менә шундый кешеләр өчен без, мин аңар бик каты шатландым, менә шундый кешеләр өчен эшлибез, шундый кешеләрне күтәреп булмас микән дип өметләнеп бу оештырабыз фестивальне. Инде быел да җиңүчеләргез булып, без дә алар белән халыкны таныштырырбыз дип өметләнәм. Алла бирсә. Журналистлар бу эшкә алыныр дип өметләнәм. Әйбәт булыр иде. Бу бик әһәмиятле мәсьәлә. Чынлап та бүгенге көндә теге тормышның, теге ничек дип әйтим инде, дөньяның шулкадәр теге суматошный дисәң дә була инде, шундый заманда сәнгатькә ихтирам бирү, игътибар итү бик иң кирәкле чараларның берсе дип саныйм. Һәм менә шушы безнең тарихлардан килгән халык җырлары кебек җырлар туа икән үзешчәннәрдән. Алар бит менә дигән тәрбияви чарасы. Һәм һәр хәлдә кайбер композитор, менә кем Бакиров безнең знаменитый абзый бар иде, Акбайлар дигән җыры белән, я булмаса Мөхәммәдинов абый теге сөйләгән язган сош вакытында чыккан. Бүгенгә яңгырый торган. Шулай булгач, бу фестивальнең кирәклеге бөтен бу халыкка түгел, безнең илебезнең җитәкчелеге дә хуп күрер дип уйлыйм. Чөнки бу халык авазы, халык иҗаты, җан авазы кирәкле. Рәхмәт. Тагын бер ике сүз әйтәсем килә. Теге җылны безнең Марий Эл Республикасыннан кешеләр булды, катнашучы 2 кеше булды. Аларның берсе эшли иде Марки райдыкасында. Юл шулай тигендә сөйләгәндә, менә шундый фестивальдә катнаштым, ни дип, и бер Марийдан шалтыраттылар безгә, бер Марий кешесе. Менә мин дә сезнең фестивальдә катнашасым килә дип. Мин әйттем, ну бу җылны булмаса булмастыр инде, бу җылны өлгермибез, но икенче елга без сезне чакырсагыз киләбез. Киләм ди, сез мине алсагыз ди, мин әле тагын ди, бер 15ләп минем кебекләрне чакырам сезгә ди, алып киләм ди. Менә кем белгән, может быть, безнең киләчәктә теге Павловский, региональный булса, икенче ел
Бу безнең бит инде ул теге милли җыр фестивале дип инде. Милли җыр Да, фестивале Без инде деген. вот киләчәктә марий телендә, чуваш телендә, удмурт телендә, татар телендә Әгәр Миштырып булмас микән дип шундый кем белгән инде. әгәр дә дәүләт тәген шушы әйбергә булыша икән, моны Марийда гына түгел, бөтен республикада, чөнки безнең татарлар бөтен дөньяга сибелгән, бөтен җирдән җыеп алырга була. Хоть Финляндиядә булсын, хоть бөтен республикада булсын, бөтенесенә чакырып була. Менә шушы мәсьәлә буенча әйткәндә мин кабат сезгә әйтәсем килә. 180-нче күп профильле полилингваль дигән гимназиядә хыялым булды һәм ул анда тәрбияви шәхес тәрбияле үзәге барлыкка килә ала бирсә. Бу мәсьәлә бик әһәмиятле. Менә сез дуслар әйткән фикерләр буенча бөтен дөньядагы татар балаларын барлап, шушылар белән эшләү җыр үзәге. Менә сез Җәвит әфәнде килде бит, Мари илдән килде, Агил дигән җегет килде, теге менә Удмуртиядән килгән җегет. Бөтен дөньядагы татар балалары буенча, тавыш көйләү буенча эшлим мин. Бу мәсьәләне мин хак курыкмыйча әйтәм, чөнки үзебезнең милли җыр сәнгатебез туды. Бу менә тудырдым 50 ел буенча һәм бу инде бернинди дә итальян һәм рус җыр сәнгатенә каршы килми, аларның камилләшүе. Тукай әйткәнчә, теге башы нидә безнең җыр сәнгатебез халыкның күңеленә барырга тиеш. Мин шушы яшемдә чыгышлар ясап, кешеләрнең фикерләрен беләм. Теге Япониядә миңа сорау биргәннәрен хәтерлим. Сез ничек болай чыгат авызыгызны ачмасагыз да шундый теге урысча әйттеләр инде. Вы не открываете рот, а зрение голос летит дип. Шуннан соң Тукай фикерен әйттем, как раз шуның фикерен. Әйтәм, безнең у нас русча инде әйтмәйләр. У нашего народа традиция такова, чтобы передать искренние чувства слушателю, не главное широко открыть рот дигән дидем. Ә менә шушы юнәлеш буенча безнең татар җыр мәктәбе була бара. Һәм бу мәсьәлә бик әйбәт үтә Аллаһы бирсә, иманым камил, чөнки кем әйтмешли, Сәгыйть Муланурович әйтеп куйды, берәр аерлык. Мин Гуллагизович, беләсезме, Италиянең педагоглары менә бу телнең торышына әһәмият бирә башлаган, шулаймы мин шуңа җиткәннәр микән? 30 ел шуның белән эшлим дидем. Һәм бөтен эш буенча татар җыр сәнгате Аллаһы бирсә, халкыбызны күрсәтер өчен генә түгел, бөтен җыр сәнгатенә үрнәк була торган методика булып кайм. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Инде матбугат конференциясын төгәллик. Сезгә әлеге проектны тормышка ашыруда уңышлар. Сезгә коллегалар, хәерле эш көннәре. Рәхмәт. Битегезлек концертта Алла бирсә. Апрель 2нче илешендә валлай бирсә. Хәбәре була. Рәхмәт сезгә, моны кем оештырды? Җыр турында бәгә яшь торган инде. Бу мәсьәлә бик әһәмиятле булды. Хәзер пускай булды. Ләкин менә әлегенә Мәскәүдә